Һәр елның яңа ел бәйрәмнәре алдыннан Буа якташлык җәмгыяте картлар һәм инвалидлар йортына бәйрәм күчтәнәчләре белән кунакка килә. Быел да алар традицияга тугры калдылар. Сугыш ветераннарына да бүләкләр өләштеләр. Хәйрия акциясын Буа районы башлыгы Ранис Камырдинов ачып җибәрде. Бәйрәм мизгелләре хәбәрчебез язмасында. Буа якташлык җәмгыяте бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан районда яшәүче 18 сугыш ветеранына яңа ел билетләре тапшырды. Аларның берсе яңа авылда яшәүче 96 яшьлек Әнвәр абый Низамов. Мен инде карт сугыш ветераны булганга күрә, миңа мәрик бөгөр хуҗалар бүләкләр алып киттеләр. Аларга үзем чын күңелемнән сезгә һәммәгезгә дә рәхмәт әйтәсем килә. Һәм авырмагыз, бәхетле булыгыз, яшәгез, тырышкына. Традициягә тугры калып, якташлык картлар йортында тәрбияләнүчеләрне дә бүләкләр белән сөендерде. Быел алар чәйнекләр, шкафлар белән киттеләр. Моннан тыш, Буа үзәк дәваханәсенә 10 миллион сумлык медицина җиһазы белән китерде. Һәм безнең якташыбыз Рөстәм Нургасимович Султиев үз хисабына яңа заманча медицина оборудованиесе алып бирде. Аның сертификатын да бирдек. Миңа калса, ул оборудованиенең монда булуы Буа халкының исәнлегенә зур ярдәм булыр дип ышанабыз. Сүз уңаеннан якташлык ел дәвамында районыбызның төрле социаль-мәдәни оешмаларында еш булып, даими рәвештә матди һәм материаль җиһазлар белән тәэмин итеп килә. Алсу Сәмигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.